Ураза тотканда теш чистартырга ярый, ләкин менә теш пасталарын кулланып, шуның җисеме тамакка үтмәскә тиешле. Хуш, тәме тамакта кала икән, ул куркыныч түгел. Әмма дә ләкин сак булырга кирәк, андагы булган матдәләрне йотудан. Шуңа күрә әз генә паста кулланып, әз генә, мәсәлән, тешләрен чистартса, ул рөхсәт ителә. Төкерекне йоту һәм шулай какрыкны йоту ул уразаны бозмый. Ләкин авызда төкерекне җыеп барып йоту ул мәкрух санала, ягъни нежелательный русча әйткәндә инде. Һәм инде какрыкны дагын бик йотырга киңәш итмиләр, чөнки кайбер галимнәр уразаны боза дип әйтәләр. Шуңа күрә бәхәстән чыгыр өчен какрыкны дагын йотмаска тырышырга кирәк. Әмма дә ләкин ялгыш йотылса, төкерек яки какрык йотылса, ул иншалла уразаны бозмый. Әгәр дәген сагыз тәм чыгармый торган булса, мәсәлән, инде ул чәйнәлгән, инде аның бернинди тәме калмаган, мәсәлән, коры резина рәвешендә булган икән, бу рөхсәт ителә, ләкин мәкрух санала. Андагы булган матдәләр булырга тиеш түгел. Ягъни тамакка керә торган хәзерге теге тәмләткечләр, анда шикәрләр, төрле тәмләр, алар ул сагызда, ягъни өр-яңа сагызда булырга тиеш түгел. Тәмәке тарту ураза вакытында уразаны боза. Уразаны боза, шуңа күрә ураза вакытында тәмәке тартырга ярамый. Чәч кистерү уразага бәйле түгел, чәч кистерү тыелмаган, шуңа күрә башындагын юырга ярый, шулай ук душ керергә ярый. Әгәр дәген авыздан һәм борыннан су кермәсә, иншалла, юынырга, чәч кистергә, тырнак кисергә бөтенесе дәген рөхсәт ителә. Укол кадату уразаны бозмый, шуңа күрә укол кадатырга ярый, һәм ул иншалла уразага зыян китерми. Шулай ук, мәсәлән, күзгә дару салу дагын иншалла уразаны бозмый, хәтта тамакта аның тәме килсә дәген. Чөнки галимнәр әйтәләр, аның теге фақат тәме генә тамакка ирешә, аның даруы үзе ирешми дип әйтәләр. Әгәр дәген ураза вакытында теш авырый башласа яки тешне даваларга кирәк булса, ул асылда тыелмаган. Әмма дә ләкин бик сак булырга кирәк тамакка әйбер китүдән инде. Әгәр дәген ялгыш рәвештә тамакка нәрсәдер китсә, ул вакытта инде ул бер көнгә бер көн каза кылырга тиеш була.